Миләүшә Хәсәнова Мөслим гимназиясендә эшли. Газета журналларга ярты еллык саен языла. Бүләк уйнатуда беренче генә тапкыр катнашмый. Бүләк итүе да беренче тапкыр түгел. Бу юлы ул җиләк-җимеш һәм яшелчәләр киптерү җайланмасын откан. 3-4 меңлек кайчагында килеп чыга. Ләкин инде менә мин аны ел дәвамында каплатам бу сумманы. Чөнки анда алар оештырылган конкурсларда катнашам да төрле бүләкләр алам. Бу конкурсларда катнашып бүләк алу теге җайлы гына түгел, бик тырышлык кирәк инде, вакытында эшне җибәрергә кирәк. Һәм менә үзем инде бу Татмедиадан дистәләгән бүләк алганым бар. Аларга бик зур рәхмәт. Һәм инде менә шушы бүләкне, бүген мин җиңеп алган бүләкне алып кайтып тапшырган Мөслим авыллыклар редакциясенә дә зур рәхмәтемне җиткерәм. Уку сүз байлыгын арттыра, грамоталыкны күтәрә, уйларга, фикерләргә өйрәтә. Шуңа әти-әниләргә дә балаларына газета, журналлар алдырырга киңәш итәм ди Миләүшә. Ул туганнарының оныкларына да туган көннәренә подписка бүләк итә икән. Гаилә һәм мәктәп авыллыклары, Көмеш кыңгырау, Салават күпере, Сабантуй журналларына, Мәгариф журналына язылам инде. Һәм инде минем шундый соңгы елларда шундый гадәткә кертеп җибәрдем. Үземнең энесеңелләремә, кичкенә энесеңелләремә туган көннәренә шул Салават күпере журналы квитанциясе белән киләм. Алар инде шатланалар, чөнки алар беләләр, ул журналларның бик кызыклы һәм алар өчен бик файдалы икәнен. Укытучының күп белүе һәр нәрсәдән хәбәрдар булуы кирәк. Өстәмә мәгълүмат бер кайчан да кымачауламый, ә газетада андый информация күп ди Миләүшә. Миләүшә Хәсәнованың хезмәттәше Мөслим гимназиясе китапханәчесе Гөлшат Солтанова да шундый фикердә. Гимназия коллективы Авыллыклар газетасына теләп языла. Алар ике төрле язылалар. Почта аша почтальоннарга өйгә килә торган итеп һәм альтернатив подписка. Альтернатив подписканы редакциядан барып алабыз, яки инде редакция хезмәткәрләре юллары төшкәндә үзләре гимназиябызга кертеп чыгалар. Гөлшат ханым да күпләп газета журналлар алдыра һәм хезмәттәшләрен дә яздыра. Ярты еллык саен гимназия коллективын Авыллыклар газетасына яздырып, газеталарны алып кайтып та бирә ул. Мондый ханымнар булганда газетабызда милли телебездә югалмас, иншалла. Китапханәче буларак теләгем, менә шушы балалары булган гаиләләр ярты елга бер тапкыр почтага барып, Көмеш кыңгырау, Ялкын, Сабантуй кебек газет журналларга язылсалар, бик рәхәт, әйбәт булыр иде. Һәм балаларның әзрәк телләре, сөйләм телләре дә шомарыр иде. Уйлау фикерләре һәм инде язганда хаталы язулары да кимер иде. Бүләк уйнатуда катнашу өчен Татмедианың кимендә 2 басмасына, район газетасына һәм бер журналга язылу шарт. Язылу турында квитанция копиясын Казан шәһәре Декабристлар урамы 2нче йорт адресы буенча җибәрергә кирәк. Телефон номерында күрсәтергә онытмагыз. Анысы бүләк иткан очракта сезнең белән элемтәгә керү өчен кирәк. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.